Hayırlı сәгатьтә, хөрмәтле райондашлар. Бүген безнең Илеш районында кунак Өмет гәзитенең баш мөхәррире Радис Гыйльван улы Нугманов. Исәнмесез? Саумсыз. Радис Гыйльван улы, сезне Илеш якларында нинди җилләр ташлады? Илеш якларына безнең юллар еш төшә, элек бигрәк тә еш төшәдер. Ләкин әле дә инде аралар бер вакытта да соңганы юк. Бүгенгесенә килгәндә инде республика көне алдыннан һәм инде үзебезнең гәзит һәм журналларга язылу 10 көнлеге барган вакытта Илеш ягына килми мөмкин түгел иде. Ни өчен дигәндә, беренчедән безнең Өмет гәзите ул шушы республика бәйрәменең үзенә күрә бер символы да булып тора. Ни өчен дигәндә, нәкъ республиканың үзаллыгы нәтиҗәсендә безнең Өмет гәзите дөньяга туды. Элек бит инде һәрбер яңалыкны Мәскәү аша рөхсәт сорап кына эшләргә була иде. Менә шушы үзаллылык безгә татар телендә гәзит чыгару мөмкинлеген бирде. Һәм мин инде ихлас әйтә алам, бу халык сорауы буенча дөньяга килгән басма. Шуңа күрә шушы бәйрәм алдыннан бергә килү, шушының белән дә бәйле. Һәм инде икенчесе инде шушы 10 көнлек вакытында үзебезнең укучыларыбыз, үзебезнең якташларыбыз белән дип әйтергә кирәк, телевизор аша әзрәк әңгәмәләшеп алу, алар белән очрашу максатында да килә. Сез әле яңа гына әйтеп киттегез, республикада гәзит журналлар язылу буенча 10 көнлеге бара. Сез аңа ничек әзерләнәсез, ничек үткәрәсез? Бу 10 көнлек бик кирәкле әйбер, чөнки ул вакытта гәзит журналларга 15%-ка хакы гәзит журналларының түбәнрәк була инде, һәм Өметкә дә 15%-ка түбәнрәк хакка язылырга мөмкин. Менә шушыны файдаланып калсыннар форсатны. Һәм инде өчсез чакта теләгән кеше Өметкә язылып калсын дип әйтәсе килә. Ни өчен мин Өмет исеменнән Илеш якларына килдем? Чөнки безнең Илештә һәр вакытта да Өметнең дуслары күп булды. Әле бәлки бераз әзәйгәндер, ләкин барыбер Өметне алыру буенча Илеш районы лидерлар рәтендә һәм инде шушы форсатны файдаланып калсыннар дип әйтергә килдем. Без инде бу 10 көнлекне бик киң колач белән әзерләнеп каршы алдык. Төрле районнарга йөри журналистларыбыз, Уфада да бик матур итеп чара үткәрдек, бүтән матбугат чаралары бергә җыелып, матбугат йорты каршында үткәрдек аны. Инде районнарга килгәндә, һәр район менә республика көне вакытында инде шуны бәйрәм иткән көннәрдә үзләренең район үзәкләрендә матбугатка язылу чаралары үткәрә. Мин уйлыйм инде Илештә дә шундый чара буладыр дип. Һәм инде шул вакытта безнең гәзиткә дә күпләп язылып калсыннар дип шундый өмет белән килгән идем. Радис Гыйльван улы, бүген бит инде басмалар күп, менә шулар арасында Өмет гәзите нинди урынны били? Синапта бүген басмаларның игешеге юк. Ниндин теләсәң, дәүләтнеке дә бар, шәхси басмалар да бар, атнага бер чыкканнар да бар, айга бер чыкканнар да бар. Әлбәттә, конкуренция зур, һәм инде шулар арасында үзеңнең йөзеңне саклап, үзеңнең тиражыңны саклап калу бик авыр, мәшәкатьле эш. Ләкин ничек кенә булмасын, без үзебезнең юлыбыздан тайпылмый барабыз. Ниндидер гәзит яхшырактыр, яки ниндидер модага иярик дип, без Өметнең йөзен дә, эчтәлеген дә бик үзгәртергә теләмибез. Чөнки кеше кебек үк гәзитләр дә кабатланмас булырга тиеш, шул кабатланмаслыгы белән ул үзенчә бит инде. Әлбәттә, без башка басмаларында тикшерәбез, кайбер чакны аптырап та китәбез. Мәсәлән, бүгенге көндә бит инде республикага күп кенә шәхси басмалар үтеп керде. Алар ниндидер яңалык та алып килгәндер. Алар бәлки укучыга беренче карашка кызык та инде, чөнки аларның эчтәлеген карасаң, анда җиңел-җилпе, тиз-тиз генә булган вакыйгалардан тупланган гәзитләр бит инде ул. Безнең Өметнең материалларында күрә без анда бик еш кына. Бүгенге көндә инде һәркемгә иреклек, ләкин укучыларга әйтәсе килә инде
Иске дос һәр вакытта да бит ул ышанычлы була. Менә шул Өметне алыйк, Кызыл таңны, Маяк гәзитен алыйк. Алар бит барысы да инде ничә еллар буе, ничә буыннар буе бит инде сыналган басмалар. Һәм алар бер вакытта да ниндидер бер секундлык үзгәрешләргә бирешмәй, һәм анда үз-үзен саклап калып киләләр. Һәм инде алар һәр вакытта да үзләренең укучыларына хезмәт итәләр. Менә бүгенге көндә мин хөрмәтле укучыларыбызны шуңа игътибар итәргә теләр идем. Вакытлыча ялтыраган әйберләргә кызыкмаска барыбер кирәктер ул. Чөнки гәзитнең, басманың әһәмияте шунда, ул укучыларына хезмәт итәргә тиеш, аның сорауларына җавап бирергә тиеш. Кыен чакта ул аның таянышы булырга тиеш, серләше булырга тиеш, хәтта оештыручысы да булырга тиештер инде. Һәм менә безнең гәзитләр, Аллага шөкер, дәүләт гәзитләре дисем килә инде. Шушы үзенең функциясын үтәп килә. Без үзебезнең укучыларыбызга хезмәт итәбез. Мин Өметне беренче рәттә шул укучыга файдалы булырга тырышып чыккан гәзитләрнең берсе дияр идем. Менә сезнеңчә Өметнең популярлыгы нидә? Бик авыр сорау. Ни өчен дигәндә, популярлык бит инде ул бик шундый үзенчәлекле әйбер. Ул бүген бар да иртәгә булмаска мөмкин. Һәм инде аның өстендә аны яулау өчен даими эшләргә кирәк. Безнең Өмет гәзитенә килгәндә, чынлап та яшебез әле бик аз гына булуга карамастан, безгә әле 27 генә яшь гәзитенә. Без инде республикабызда шактый популяр басмабыз. Һәм инде ничә еллар буе зур тиражлы булып сакланып киләбез. Минемчә, популярлыкның бүтән сире ул халыкка якын була белүдәдер инде. Без үзебезнең язмаларны һәр вакытта да укучыга кирәк микән, аңа кызык микән дип бирәбез. Мәсәлән, бүгенге көндә әгәр Өметнең эчтәлегенә килсәк инде, ул бердән-бер шундый басмадыр, аның эчендә 4 кушымта бар. Ул кушымталарның һәрберсе үзе бер гәзит рәвешендә, әйтик, сихәт, чаткылар, әдәби манзара, һәм дә инде сезнең өчен бигрәк тә безнең бу кушымталардан сихәтне атар идем мин. Аны инде өлкән буында яшьләр эчендә ул бит үзенә күрә сәламәтлек мәктәбе. Безнең чаткылар ул инде үзе бер зур балалар гәзите дип әйтер идем. Һәм инде әгәр аны укучылар, балалар алдырса, һәм инде анда иҗат итсә, бу инде алар өчен зур трамплин булачак. Безнең Өмет гәзите бердән-бер басма, ул әдәбиятка зур игътибар бирә, һәм инде менә безнең ай саен чыгып килгән әдәби манзарабыз Башкортстан, Татарстан әдәбиятына тирән байкау ясый, һәм инде күп әдәби әсәрләр аның битләрендә дөнья күрә. Гомумән без әдәби әсәрләргә нык игътибар бүләбез. Һәм минемчә бу дөрес тә. Әгәр инде укучыларыбыз бүген китапларны алып укый алмый икән, күп китаплар бит аз тиражда, алар Өметкә язылсалар, менә шушы әсәрләр белән таныша ала инде. Һәм дә әлбәттә без республиканың бүтән тормышын бирергә тырышабыз. Һәм менә безне һәр вакыт әйтәләр, Өмет инде ул усал басмадылар. Мин усаллык димәсәм, чынбарлыкны дөрес яктыртырга тырышабыз без. Һәм инде тәнкыйть материалларыннан да курыкмыйбыз. Хәтта судьялар, прокурорлар белән бәхескә кергән чаклар да булды. Әгәр без беләбез икән, хаклык безнең якта, без инде беркемнән дә курыкмыйбыз. Һәм иң беренче рәттә без үзебезнең укучыларыбызны якларга тырышабыз. Безнең менә монда Ала Өмет тыңлый дигән бик матур рубрикабыз бар. Әгәр инде шуның буенча хатлар яки шылтыратулар булса, безнең журналистларыбыз урыннарга чыгып бу мәсьәләне хәл итәргә тырыша. Без беләм инде халык, властьлар, матбугат бер командада эшлибез һәр вакытта да. Чөнки һәрберебезнең максаты бер, халыкның проблемаларын, аның авызларын ишетеп, шуны хәл итәргә тырышу инде. Бу яклап караганда, без чынлап та үзебезнең асылыбызга туры кылабыз.
Бүген күпләр интернет заманы, басма газетләр бетә ди. Сезнең моңа карашыгыз, фикерегез? Әлбәттә, интернет заманында яшәйбез. Аннан беренчектә котылып булмый. Безнең Өмет газеты да үзенең интернетын булдырды. Социаль челтәрләрдә үсешәбез. Бу үсеш нык зур. Әле яңа гына, мәсәлән, безнең сайтта 30 мең, бүген инде 100 меңне үтеп киттек. Ләкин ничек кенә булмасын, безнең асылыбыз ул басма газет чыгару. Һәм мин һәр вакытта да басма газеткә нык игътибар белергә тырышам. Чөнки басма газет ул барыбер интернет түгел инде. Ул ышанычлырак, ул төплерәк, һәм инде анда язылган, анда басылган һәр мәкалә, һәр язма ул чынбарлыкка тап килә. Интернетта үзегез дә беләсез, анда ялганлаулар, фейклар күп урын алып тора. Менә мин газет укучыларыбызны шуңа күрә дә басма матбугаттан аерылмасыннар диясем килә. Чөнки ул безнең тормышыбыз, безнең чынбарлыгыбыз, ул бүгенге менә безнең асылыбыз дип әйтәсе килә. Һәм татар, башкорт халкы гомер-гомергә басма матбугатка ышанган, басма матбугатка таянган. Һәм мин уйлыйм инде киләчәктә дә ул шулай булып калыр дип. Һәм инде Илеш җирендә безнең дусларыбыз артыр, кимемәс дип ышанасы килә. Чөнки Илеш җире ул һәр вакытта да талантларга, рухиятка бай булды. Һәм инде менә шушы рухият кайда ул Илеш җирендә сүрелмәскә тиеш, һәр вакыт балкырга тиеш булмыйча. Белүебезчә бит инде Өмет газетының "Моңнар кайтсын авылга" дигән акциясы бик күп еллар эшли. Сез менә безнең Илештә дә бик күп күркәм чаралар үткәрдегез. Популяр җырчы Айдар Галимов та катнашты бит инде. Ә менә киләчәккә планнарыгыз бу акция буенча ниндирәк икән? Бу "Моңнар кайтсын авылга" дигән акциябыз безнең зур табышыбыз. Аның буенча инде без бер дистәләгән районда булганбыздыр. Һәм инде бу акцияны киләчәктә дә дәвам итәргә исәп, менә без аны Илеш якларында да булдык бит инде. Дүмәй авылында, мәсәлән, Айдар Галимов белән бергә чыгыш ясадык. Мин уйлыйм инде киләчәктә дә Өмет якларында бу акция дәвам итәр дип. Аның өчен инде әлбәттә Өмет газетына әйбәтләп язылу кирәк. Чөнки безнең бу акцияның төп максаты урындагы почтан, урындагы хакимият белән берлектә Өмет газетына яхшы язылу оештырырга тиеш иң беренче чиратта инде. Һәм әгәр шушы подписка яхшы бара икән, әгәр инде безгә шылтыратып әйтәләр икән, менә безнең шул авылда, шул авыл биләмәсендә Өметкә язылу бик яхшы булды. Әйдәгез инде рәхмәт үзеннән безгә "Моңнар кайтсын авылга" белән кайтыгыз дип әйтсәләр, без ихластан кайтачакбыз. Безнең дусларыбыз, артистлар арасында бик күп. Һәм инде кирәк икән Айдар Галимов та юк дип әйтмәс Илеш җиренә, чөнки мин беләм Айдар Галимов ул Илеш җирен бик ярата. Фәдис Ганиев та, Лилия Бектимирова да, Хасан Усманов та, Илмир Газзуллин да, алар бит инде монда булдылар. Аларның һәр кайсы сезгә килергә ашканып тора. Ләкин әйткәнемчә, моның өчен бер шартны үтәргә кирәк, Өмет газетына яхшылап язылуны оештырырга. Ә без моны Илешләр моны булдыра алай инде. Шуңа күрә мин нык өметләнәм. Илешнең әле бер генә авылында түгел, берничә авылында шундый "Моңнар кайтсын авылга" кайтыр дип. Без дә өметләнәбез инде, район халкы Өмет газетына актив язалар дип. Ә сезгә Радис Галиван улы эшегездә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт.